тапшыруыбызга килгән алдагы матур котлау хатын укып китәм. Бүген 9 апрель көнне нәни милләттәшебез батыр егет Тимур Марат улы Хуснуддиновка 5 яшь тула. Беренче күркәм юбилее белән ихластан аны әтисе Марат Минхарисович, әнисе Гульнара Ринатовна, энесе Мурат Маратович, Ульяновск шәһәреннән апасы Динара, абылары Арслан, Амир, Кулаткадан әбисе Дамира Хамзевна, Бадирикова авылыннан бабасы Минхарис Набиуллович, әбисе Саладиян Синитулловна котлыйлар. Әле яңа гына тәпи йөреп киткән улыбыз беренче сүзләрен чыгарып, шигырьләрен ятлый башлаган иде. Көн артыннан көн сайын түгел, әкияттәгечә, минут сайын ул үсеп, үзгәреп торды. Безнең тормышыбызны бизәүче, гаиләбезгә ям өстәүче нәниебез. Бүген сиңа 5 яшь тула. Шул арада син безне генә түгел, бар туганнарны, дусларны да үзеңә җәлеп итеп яраттырдың. Синең киләчәгең алда да җырдай матур булсын. Балачагыңда рәхәтләнеп, әтиле-әниле, әбиле-бабалы, таулар ышыгында сыман, апа-абыларың янында матур гына үз. Без сине бар җилдән саклап, ышыклап торырбыз. Чөнки сине һәммәбез дә үлеп яратабыз, балакайбыз. Кичкенә генә улыбыз бәйрәм каршылый бүген. Аяз булсын һәр вакытта баш очындагы күгең. Сиңа насыйп булсын һәр чак бәхет диңгезендә yüзәргә. Бары матур көннәр генә язмышында күрергә. Син безнең алтын балыгым, ягымлы кояш нурым. Үсеп җиткәч булырсың син Алла бирсә уң кулым. Сүз артыннан кесәсенә ул керергә ашыкмый. Бер кайчан да еракларда безнең барын онытмый. Син әле бик кичкенә дә, зур да түгел улыбыз. Нителәргә туган көндә диеп менә уйлыйбыз. Сине алда бәхет көтсен, уңышлар юлдаш булсын. Бүгенге матур бәйрәмең бары шатлыкка тулсын. Кадерле Тимур, син әле бар теләкләрне артык аңламасаң да, матур җырны рәхәтләнеп тыңларсың дип өметләнәбез. Бәхетле бул, туган көнең котлы булсын. Kütken sabay ulum tudu, ne bitul göregiz. Şatlık tuluk güngelibiz, İň bäxtli günübiz. Xudaydan bizge bölek, bulmağış izağıl direk. Otta ona şatlığına bäxtli balak gerek. Xudaydan bizge bölek, bulmağış izağıl direk. Otta ona şatlığına bäxtli balak gerek. Dəşülərin indi rəxət, ulum ilim deyir. İpləb kinə qulğa alıb, süyünə biz vanı süyür. Xudaydan bizgə bölək, bulmağış izağıl direk. Otta ona şatlığına bäxtli balak gerek. Xudaydan bizge bölek, bulmağış izağıl direk. Otta ona şatlığına bäxtli balak gerek. Ortak süyüş imeşebiz, bizning işin tanısık ol. Duvar yaktı tam şekilli, kütüp algan şatlık ol. Xudaydan bizge bölek, bulmağış izağıl direk. Otta ona şatlığına bäxtli balak gerek. Xudaydan bizge bölek, bulmağış izağıl direk. Otta ona şatlığına bäxtli balak gerek. Xudaydan bizge bölek, bulmağış izağıl direk. Otta ona şatlığına bäxtli balak gerek. Xudaydan bizge bölek, bulmağış izağıl direk. Otta ona şatlığına bäxtli balak gerek. Otta ona
şatlığına selamet bala gerek